3-ші орынна Минзәлә ауыл хуҗалыгы техникумы училищесі студенты Сәрвәрова Алия Айнур кызы яулады. Минзәлә мәгълүмати редакция үзәге директоры Шахиев Илдос Ильясова. Мен бик шатмын, Алияның шундай конкурска келип, һәм безнең Минзәләне шундай зур конкурста күрсәткән өчен. Һәм biz Минзәләнең Алияның сайлауга тапшыргы бар. Бу бердә әйткәнем редакциянең күченә түгел, монда 3 кыз өчен Минзәлә бunda сәхнәдәләр көрәшкәндә, аларның җанталары социаль сәттә һәм безнең Минзәлә сайтында алар өчен җанталаштылар. 2500 кеше катнашты. Һәм бу катнашу тавышлыгында Минзәлә кешеләргә түгел, бу әйттем, Татарстан, Россия специаль кураным географияны, Россиядә дә катнаштылар. Шуңа күрә уже безнең кызлар белән Россиядә беләләр. Но бөек менә шул алар арасында альянс булганга biz Алияны кутлыймыз менән һәм Алия үзебезнең хөрмәткә bizga машина бирә алмады, конечно, ошолмас иде. Но чибәр кызга үҗүзләп аларга әйтеп акча бирәбез. Истәлек өчен фотография. Әгәр бай булдыгыз, сертификат бай булды. Ике сертификат бар дибез. Бер сертификат безнең Алиягә Минзәлә рус сайтында кешеләрне котлар өчен беренче сан һәм менә безнең минем якын дустым Хәмзә Хәлимшевләр тагын нигә Алия сиңа үҗең белән булмасын дип кызларны группа белән Бустарайга барып бу конкурс барсызмы? Минзәлә муниципаль район башлыгы исеменнән Данил Рифкат улы Алияны котлый. Татар кызы 2015 бәйгесендә 2нче урынны Минзәлә медицина училище техникум студенты Асылмардан Алия Фидаил кызы яулады. Аңа электрон җаваплылык шәкләнгән җәмгыять директоры Иванов Олег Федорович та бүләк. Бүләкне Кунаклар, килгән конкурсантлар, сезгә менә шушы ерак юлларны якынайтып килдек, шулай бит. Бөтен менә Минзәләне матур айтып җибәрдегез. Менә шундый матур кызлар белән шулай бит. Кунаклар әйтүенчә, бу конкурс бик кирәкле бәйге булды, шулай бит. Бөтен татар халкының гөреф-гадәтләре шулай бит, милли рухын күтәреп. Бу менә бигрәк тә рәхмәт әйтәсем килә Мәгариф министрлыгына, шулай бит. Менә ерак юлларны якынайтып килдек, шулай бит. Бу конкурс менә шул Татарстан күләмендә матур иттереп һәр вакыт үткәреп киләсез традицион формада. Шуның өчен сезгә һәм конкурсантларга бик зур рәхмәт. Татар кызы 2015 бәйгесендә 1-нче урынны Муса Җәлил исемендәге Минзәлә педагогик колледжы студенты Габдисламова Ирина Алмаз кызы яулады. Бүләкне җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять директоры Кузнецов Эдуард Иванович. Конкурстан катнаштылар, хәзер номинацияларга күчәбез. Үткен кыз номинациясында җиңүче кызыбыз Ярчалы педагогика колледжы студенткасы Хашиева Алия Рәфик кызы. Аңа Икмәк заводы җаваплы эшләгән җәмгыятьнең генераль директоры Аюпов Рашид улының бүләк. Ягымлы кыз
номинациясында җиңүче кызыбыз Апас аграр колледжы студенты Насыйбуллина Алина Рауль кызы. Бүләкне тапшыра Мусаҗалин исемендәге Минзәлә педагогик колледжы директорының фәнни эшләр буенча урынбасары Реважетдинова Гөлнур Мирзанур кызы. Номинациясында җиңүче кызыбыз Лениногорск музыка сәнгать педагогик колледжы студенткасы Зарипова Айнас Марсель кызы. Аңа Минзәлә муниципаль район башкарма комитеты исеменнән бүләкне мәдәният һәм сәнгать управлениесе җитәкчесе Данил Рифкатович тапшыра. Җитез кыз номинациясында җиңүче кызыбыз Түбән Кама педагогик колледжы студенты Гыважиева Эльвира Ринат кызы. Бүләкне тапшыра Минзәлә муниципаль районы башкарма комитеты Данил Рифкатович. Номинациясында җиңүче кызыбыз Әлмәт политехника техникумы студенткасы Мөдәрисова Рәйлә Илгиз кызы. Аңа шулай ук Минзәлә муниципаль район башкарма комитетыннан бүләк. Зирәк кыз номинациясында җиңүче кызыбыз Түбән Кама технология колледжы студенты Ярмөхәммәтова Айзилә Марат кызы. Бүләкне тапшыра җаваплылыгы шикләнгән изискатель сәүдә җитештерү фирмасы директоры Иванов Александр Дмитриевич. Зыялы кыз номинациясында җиңүче Бөгелмә һөнәри педагогик колледжы студенткасы Мингазова Айгөл Амарат кызы. Бүләкне ЮНИС Бассарай директоры Хамза Ханифуллов Хиләҗетдинов тапшыра. Hürmetli dostlar, Zırlarda zırlangan Minzələ şəhəri tағы da yemlərini matırlayıb getdi. Çünki bugün bizdə 2 gün dövamında maturguna, şibergine totar kızları geldiler. Ben umumen şişekler yarattım. Şular arasında bizim müşastıkta da şişekler pek көп. Ben bugünkü kızlarını şol şişeklerge dinledim. Hem onlarına zatıp gelişi hanımlarını da şol şişekler bilen bir etten bugün. Mena şoğanı bugünme kızı buldu. Onun nişke etip, tatarşa etip kisken tıpmaşların ağız etip karasağız, men tezden neverini komandirovkada bulurman. Bugünmede şunun pişirgen naşlarından, şuşu samavarda koynar şeylerinden ağız etermen deyip duram. Rahmat sizge kızlar. Kullandırған моментlarını әзірек соңырап қалайық. Һәм сөзіне жюрист члені Гүлнұр Мирзанурға береміз. Тағын біраз күтіп үзәді. Көпке түзгенді азға түзәді бет біздің халық шылай бет. Хөрмәтлі қызлар мақтау сөздерін ишетәләр. Әмин өзім оқытушы боларaq бірінші ширатта бұл қызларның мұғалимәләрін тәбрик итәргә телим. Сәхнәбез тарнап булганга күрә, хөрмәтле мөгаллимәләр, гаеп итмәссез. Без сезне әлегә сәхнәгә чыгара алмый торабыз. Менә бәйрәмне шу биткәч, рәхәтләнеп чыгып, бергәләп фотога төшәрбез. Әгәр сез булмасагыз, бу кызлар бу сәхнәдә басып тора алмас иде. Чөнки алмазны җир астыннан тартып чыгаралар. Ул бит тонык була. Ул эшкәртелмәгән була, шулай бит. Аларны әллә ничә кырлары, әллә нинди төсләргә кирип, җимелтәтлек итеп ялтырап тур өчен күпме зәргәрләр күпме көч куялар. Менә сез шул зәргәрләр. Менә шушы сылу, матур, гүзәл татар кызларыннан менә шушындый алмаз бөртекләрен, бриллиант бөртекләрен ясаучылар. Алар һәрберсе үзенчә оста, үзенчә талантлы, ягымлы.
Менә безгә бик авыр булды алар арасыннан иң сайлап алу. Токмаш кискәндәме, җырлаганда, биегәндәме. Гомумән мин сәнгатьне шул хәтле ярата торган кеше, миңа кеше ничек кенә җырламасын, ничек кенә биемәсен, ничек кенә шигырь сөйләмәсен, ул һәр вакыт матур. Биредә инде матурларның матурлары, иң осталары биеде. Карагыз әле ул энекәш белән апаның биюен. Матур биде. Әллә киюдәге кызны күтәреп чыгып киткән егетнең биюе ялсыз булды. Мин гомумән егетләр биюенә бик мөкиббә китә торган кеше. Кызлар алар булай да матур бии. Егетләрне сәхнәгә чыгару, ул тагын зур осталык бит. Сорауларга җавап бирүдә дә, кичәге визиткада да менә кызларның әдәби образны күз алулары. Гомумән, хөрмәтле мөгаллимәләрем, хөрмәтле коллегаларым, монда бит бөтенесе татар теле һәм әдәбият укытучылары утыра, күбесенчә шулай бит. Сезгә бик зур рәхмәт. Авыр эшегездә, җаваплы эшегездә киләчәктә дә мин сезгә зур уңышлар, сәламәтлек, иҗади илһамның тагы да көчлерәген, куәтлерәген теләп калам. Дөньялар имин булсын һәм шушындый кичәләрдә тагын очрашырга насыйп булсын. Рәхмәт сезгә. Берничә минутка гына Анфиса Григорьевна, без сезгә спонсорларыбызның берсенә мактау кәгазен рәхмәт хатын тапшыруыгызны сорыйбыз. Хат без сарай директоры Гыйләҗетдинов Хәмзә Хәнифовичка бирелә. Алкышлар. Хәзер бүләкләүнең иң-иңнәренә күчик. Һөнәри уку йортларында белем алучыларның Татар кызы 2015 республика бәйгесендә 3нче урынны Габдулла Тукай исемендәге Арча педагогика коллегияте студенты Мөхәммәд Галиева Илүсә Рәхмәт кызы яулады. Һөнәри уку йортларында белем алучылар Татар кызы 2015 республика бәйгесендә 2нче урынны Казан педагогика коллегияте студенткасы Низамиева Ролия Рәдис кызы яулады. Һөнәри уку йортларында белем алучыларның Татар кызы 2015 республика бәйгесендә 1нче урынны Казан информацион технологиялар һәм элемтә техникумы студенты Галәлетдинова Рания Илгизәр кызы яулады. Конкурста йомгаклау өчен сүз Татарстан Республикасының уртак һөнәри белем бирү мәгариф учреждениеләренең директорлар советы рәисе Җалалова Анфиса Григорьевнага бирелә. Хөрмәтле кунаклар, коллегалар, конкурсантлар, бүген безнең бик зур бәйрәм. Но вместе с тем это праздник-конкурс. И не просто конкурс Татар кызы, а это конкурс на самую красивую, самую умную, самую талантливую, искрометную, самую-самую из наших девушек. Это удивительный праздник. Министерство образования и науки Республики Татарстан не случайно ежегодно включает в список основных мероприятий именно этот конкурс. Это конкурс сохранения наших традиций. Это конкурс приумножения наших традиций, вынесения современных каких-то тенденций в наши традиции. Огромное вам спасибо. Огромное спасибо преподавателям. Огромное спасибо тем учреждениям, которые готовили этих конкурсантов. Это огромный труд на благо действительно нашего народа. Удивительное мероприятие. Огромное спасибо, успехов, благополучия и еще больших наград, потому что вы, девушки, все этого заслуживаете. С праздником вас, дорогие наши преподаватели и участники конкурса. Татар кызы 2015 бәйгесе азагына якынлаша. Тагын бер кабат
кызларыбызны кайнар алкышларга күмик әле. Кызлар, барыгызга да җиңүләрегез белән тәбрик итәбез. Сезгә кырыштайныклы сәламәтлек, ак бәхетләр, шатлык, теләкләрегез тормышка ашуын телибез. Яңа очрашуларга кадәр сау булыгыз һәм истәлеккә фото. Сәлемсез, хәерле кич, хөрмәтле жюри әгъзалары. Бәйгедә катнашучы кызлар, кунаклар, барыгызны да бу бәйге бәйрәмнең тәмамлануы белән котлыйм. Кызлар, сезнең кебек мин дә узган елны бу бәйгедә катнашкан идем. Ул Арча педагогия коллегиятендә узды. Бәйге нәтиҗәләрен хәбәр итүне түземсезлек, дулкынлану белән көтеп алганым әле дә исемдә. Һәм менә сез дә инде шул хисләрне кичергәнсездер. Мин бу бәйгедә катнашуыгыз, зур уңышларга ирешүегез белән бик шатмын һәм котлыйм. Сезгә иҗади уңышлар, бәхет, исәнлек, саулык, ә иң мөһиме, татар халкының гореф-гадәтләрен саклап яшәүегезне телим. Һәм мин беренче урын алган кызга үземнең махсус бүләгемне тапшырасым килә. Алкышларыбызны жәлләмибез, кызлар. Кызлар, сез мине шундый мизгелләргә, хәтирәләргә алып кайттыгыз. Сез шундый уңган, шундый шибәр һәм шундый булып калыгыз. Biz Казан информацион технологиялар һәм элемтә техникумыннан килдек. Һәм бүгенге мондый уңышка ирешербез дип уйламаган идек. Ләкин мондый уңышка ирешүебез белән бик шат. Һәм ушымга әйткәнгә күнеп, булдырылганча тырышты. Һәм инде шушы бәйгене оештыручыларга, һәм инде безгә шундый югары безнең әзерлекне бәяләгән өчен Минзәлә педагогия коллегияте хезмәткәрләренә бик зур рәхмәт. Аның мөгаллимнәре, чын мөгаллимнәр, һәм безне бик яхшы итеп каршы алдылар. Аның тулай тораклары да искиткеч, һәм без моннан соң да шушы бәйгеләргә катнашырбыз дип уйлыйм. Минем беренче рәхмәтемне үземнең укытучыларыма, үземне әзерләгән укытучыларга әйтәсем килә. Гөлшәшәк Мухтаровна һәм Милназ Минсурович. Аларга бик зур рәхмәт. Мине әзерләделәр, көне буе, төне буе дигәндәй. Бүтән бәйгеләргә бу беренче урын алырга уйламаган идек инде, но әйбәт нәтиҗәләргә ирешер өчен әзерлек бар иде инде. Һәм шулай ук минем өйдәгеләремә рәхмәт әйтәсем килә. Алар да миңа бик зур булышлык иттеләр. Киемнәр, кирәк әйберләр табу буенча да һәм монда килергә дә рөхсәт биргәннәр өчен бик зур рәхмәт әйтәсем.